Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Руслан Харисов. Олга таба кайбер темалар турында. Шолыдан чираттагы шефлык ярдәме җибәрделәр. Бу юлы сугышчылар өчен нәрсә әзерләделәр? 50 катнашучының 20-сигенә финалга эләкте. 82-нче Көнбагышкай балалар бакчасында билим җәүһәрләре шәһәр конкурсы узды. Мәсьәләне блогерлар ярдәмендә хәл итәргә тели, ләкин видео күзәтү камералары ялганга юл яба. Шоллыда юл хәрәкәте кагыйдәләрен бузган өчен автомобилен эвакуацияләгәннәр, ләкин хуҗасы аның әнисе булганлыктан тиешле документларсыз транспорт чарасын дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре аңа бирмәгән. Шул вакытта блогерлар кушыла. Тулырак алдагы минутларда. Бу кадрлар өлкән яшьтәге хатын-кыз белән булган очрак аркасында интернетта шундук таралды. Активист блогерлар социаль челтәрләрдә раслаганча, янәсе пенсионерның улы әнисен дәүләт автоинспекциясе бүлекчәсе бинасына кулына күтәреп алып барга мәҗбүр була. Хезмәткәрләр юл йөрү кагыйдәләрен бузган өчен эвакуацияләнгән автомобильне генераль ышанычнамә буенча бирүдән баш тарткан. За получением автомобиля в отдел госавтоинспекции пришел сын 72-летней хозяйки автомобиля. Однако молодой человек не предоставил документы, дающие должностным лицам основания для выдачи транспортного средства в отсутствии собственника. Молодому человеку было предложено оформить документы должным образом, в противном случае за транспортным средством должен явиться собственник. Бәлки бу акция интернеттагы гаугалы кыланышлары белән танылган шола активистлары йогынтысында үткәрелгәндер, чөнки алар башта ук машина хуҗасының улын озата барганнар һәм аннары үзләре хатын-кызны алып килергә тәкъдим иткәннәр. Гәрчә алардан бар тик транспорт чарасына ышаныч кәгазе генә таләп ителгән була. Вам не стыдно будет, если мы сейчас привезем инвалида сюда? С матерью в отдел госавтоинспекции, а также с группой блогеров, которые снимали, как сын занес женщину в здание на руках. Собственнику транспортсредства автомобиль был выдан. Әмма активистлар үз сценарийларын ахырына кадәр уйлап бетермәгәннәр һәм тышкы камералар турында онытканнар. Алардан кирәкле документлар алганнан соң хатын-кыз улы белән шулай ук гаугалы блогерлар төркеме белән автомобильгә кадәр мустакил рәвештә барганнары күренә. Шулай итеп транспорт чарасын ышаныч кәгазе булмау тулы бер спектакльгә әверелә. Дәүләт автоинспекциясе фикеренчә, ир-атны һәм активистлар төркеменең әлеге гамәлләре демонстратив провокацион характерда булган. Лилия Гатина, Тимур Сафронов, яңалыклар. Яршалыда зур сыйдырышлы 5-нче сонлы автобуслар хәрәкәтнең үзгәртелгән схемасы буенча йөри башлады. Җәмәгать транспорты бүтән Татарстан белән Чулман урамына борылмаячак, а проспект ахырына кадәр барып җитәчәк. Аннары дублер буенча Шамил Усманов урамына кадәр күтәреләчәкләр. Җәмәгать транспорты пассажирлары яңа челтәргә ничек карый, бу хакта алдагы минутларда сөйләрбез. 5-нче маршрут хәрәкәте схемасы өлешчә үзгәрде. Зур сыйдырышлы автобуслар Чулман проспекты ахырына кадәр йөри. Шуңа күрә 50-дә 04 йорты янына яңа тукталыш павильоны барлыкка килде. На сегодняшний день маршрут начинает свое движение с мясокомбината по проспекту Чулман и будет дальше проезжать в сторону Усманова, выезжает на улицу Татарстан и дальше уже едет на Хаер, на заводы. Алга таба автобуслар элекеге маршрут буенча йөриячәк. Җәмәгать транспортының күп кенә пассажирлары үзгәрешләр турында ул үз хәрәкәтен башлагач кына белгән. Берәүләр билгеләп үткәнчә, яңа схема уңайсызлыклар тудыра, ә икенчеләре моңа тыныч карый. Я считаю, что это хорошо, потому что удобно жителям, которые едут на работу, не опаздывают и им не приходится много ждать морозы и плохую погоду. Сегодня только заметила, что маршрут поменяли. Ну так-то удобно нам ездить на работу к 10 часам. Проехав эту петлю, нам как бы не очень нравится, потому что это очень долго. Здесь очень много газелек, которые выходят, и смысл вот этой длинной петли как бы нам потому что мы на работу все, вот все, кто сидит, нам сейчас придется очень раньше выходить намного. Әмма Горкомунхоз шәһәр предприятиесендә хәбәр итүләренчә, автобусны көтү вакыты 10 минутка кадәр арткан. Җәмәгать транспорты пассажирлары үзләре дә яңа маршрут челтәрен үстерүдә катнаша ала. Мәсәлән, сораштыруда яшәү һәм эшләү урыны адресларын күрсәтергә мөмкин. Пассажир транспортының нинди түре белән ешрак файдалана, ничә транспортка күчеп утыра һәм башкалар. Сораштыру узу өчен QR-кодны сканерларга кирәк. Наклейкалар җәмәгать транспорты тукталышларында һәм автобусларда да бар. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8 939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз.
Яхшы кешеләр шәһәре Чаллыдан 35 тонна күләмендә чираттагы шефлык ярдәме җибәрделәр. Шуның 20 тоннасы 2 волонтерлык төркеме тарафыннан җыелган. Алар үзебезнең кешеләрне ташламыйбыз 16 һәм без бергә төркемнәре. Шәһәрнең бу юлы сугышчылар өчен нәрсә әзерләгәнен Лилия Гатина белде. Вот сейчас вот это вот ребятам везу спутниковую антенну и усилитель. Бу һәм башка бик күп нәрсәләрне тиздән безнең сугышчылар алачак. Алексей шефлык ярдәмен алып барачак. Все должны помогать как-то. Кто как может, так и помогает. Кто-то помогает гуманитарной помощью, а мы, соответственно, работаем там уже. Парни всегда передают спасибо большое, огромное, что помогаете. Ну, без вас бы вообще неизвестно, что было бы. Башка машина йөртүчеләрнеке кебек үк Алексейның да үз талисманы бар. Кайчандыр ул хезмәт иткән диңгез пехотасы флагы. Ул аның белән бер кайчанда аерылышмый. Я служил в морской пехоте в 61-й бригаде. И вот он у меня до сих пор с начала СВО висит, как талисман. Шефлык ярдәме традицион рәвештә майданнан җибәрелде. Йөк составына автомобильләр, азык-төлек продуктлары, медикаментлар, электромотовездеходлары, квадрокоптерлар һәм башка бик күп нәрсәләр кергән. Шәһәр мэры Наил Мәгъдиев сүзләренчә, Чаллы киләчәктә дә кирәк кадәр ярдәм күрсәтәчәк. У нас есть полное право сказать, когда специальная военная операция закончится, что город Набережные Челны – город не только город первостроителей, целеустремленных людей, но и город добрых людей, которые в трудную минуту протягивают руку. 35 тонна шефлык ярдәменнән 20 волонтерлар төркемнәре тарафыннан җыелган. Мы вчера вечером быстро все упаковали в коробки, медикаменты, сладости, белье для госпиталя, все, что приносили жители. Жители, конечно, рады, несут. Хочется внести свою частичку тепла, подарить заботу свою нашим защитникам Отечества. Всем спасибо. Всех ждем с победой, чтобы живы и здоровы вернулись, самое главное. Якын көннәрдә сугышчыларга шефлык ярдәмен тапшырырга шәһәр мэры Наил Мәгъдиев та китәчәк. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Мәктәпкәчә яшьтәге балаларның татар телен белүләрен тикшерделәр. 82-нче Көнбагышкай балалар бакчасында белем җәүһәрләре шәһәр конкурсы узды. Ул инде 4-нче мәртәбә уздырыла. 50 катнашчының 20-се генә финалга эләкте. Чаллылар биремнәрне үти алдымы, юкмы икәнен Лилия Гатина белде. Әминә мондый олимпиадада беренче тапкыр катнаша, шуңа да карамасан дулкынланмыйм ди ул. Бөтесендә җиңеллек булды, миңа бик кушады. Әйбәт аңлатырлар. Мин яратам занятиялар бик. 131-нче Лучики балалар бакчасында тәрбияләнүче Олсира Халиева да безнең төшерү төркеме белән үзенең хисләре белән уртаклашты. Тәрбияче биргән белемнәрне ул олимпиада эшендә куллана. Безнең садикта бар татарский язык, без этнографический диктант соединяли, что лишнее было. Вот это тебе сегодня пригодилось, да, как раз в конкурсе? 50-дән артык катнашучының сайлап алу турыннан соң олимпиада финалына нибары 20-се генә эләкте. Үзенең матур гына нәтиҗәләрен бирә бу бәйгә. Һәм инде без аны 2нче елларга региональ дәрәҗәгә күтәрергә телибез. Олимпиада 2 өлешкә бүленгән, монда язмаша биремнәр һәм телдән сөйләм осталыклары тикшерелде. Исеменнән күренгәнчә белем җәүһәрләре, димәк без балаларның балалар бакчасы дәрәҗәсендәге белемен бәяләячәкбез. Нәрсәдән гыйбарәт белем? Алар инде дөрес итеп фикерләрен әйтә белергә тиешләр, рәсем белән күрсәтә белергә тиешләр һәм иң мөһиме алар инде халык авыз иҗатыннан мәкалләр, әйтемнәр, халык авыз иҗатын белү дәрәҗәләрен күрсәтәләр. Балага ана телендә, туган телдә сөйләшү гомумән гаиләдән башланырга тиеш. Беренче бишек җырларыннан балага беренче китап укудан башланырга тиеш, тәрбияләнергә тиеш. Һәм балаларга китап укыгыз. Китап уку баланың әдәби телдә матур дөрес сөйләшү күнекмәләрен һәм аның матур сөйләм культурасын үстерүгә ярдәм итә. Нәтиҗәдә 46-нчы, 83-нче һәм 104-нче балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләр беренче урынга чыкты. Киләсе елда белем җәүһәрләре олимпиадасы төбәк дәрәҗәсендә уздырылыр дип планлаштырыла. Бу катнашучыларга үзләрен тагын да күбрәк күрсәтергә мөмкинлек бирәчәк. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Минур Санхарисов сезнең белән саубулашам. Исән-имин булыгыз. Нина
Нина говорит, что друзья плохого не посоветуют. Вклад открыла в Быстробанке под 23% годовых. И вам советует. Быстробанк. 8 800 333 2265. Приглашаем на прием к врачу-офтальмологу из Чебоксарской клиники по всем заболеваниям глаз. Запись по телефону 32 27 22. Чай Гульнара 100% натуральный из сырья Индии, Шри-Ланки и Кении. Гульнара, приходи, я заварил чай Гульнара. Эх, Гульнара, шундый, тамле чай.